Так, менің исемім Рамиль. Жұмысым бойынша мәтін оқуларынан 2008-де КФУ ВМК-ны бітірдім. Қазір ИГМЕТ ол Институт вычислительной математики и информационных технологий. В общем, айтишник. Қазір 3 жыл аспирантурада оқыдым КФУ-да, пока әлі диссертацияны жазып бітірген жоқ. Анары менің сол диссертациям татар тіліндегі морфология көптүрлүлүклөрүн шешүүгө берилейди. То есть мен Сулейман Жашакович менен балки ол исем таныштырсыздар көбүрөөктөрдө. Анын менен иштеп, анын мен руководитель буларак, в общем, сонун менен шөгүлдөнүп, ушунда болгон жыйылган нерселерни жыйып сөйлөгөн. Так, ярык. Жасалма интеллект дегенде, опять же, бул сөз вообще ол кең зор ушундай жетместик сөз ол. Шундайда 30 минут дегенде мен 30 минутта сөйлөп битирилип туруп, ошондо биз азгина үстүнөн алып кетебиз. Хам иши бул жасалма интеллект биздин менен мен өзүм иштеген нерселер бул шок, андан иш чыгат дегендей. Опять же, жасалма дегенде, жасалма болгоч, демек, ниндир бир интеллект бар ол, бүйтүп кайда. Кимдир кишиде да бар бул. Опять же, жасалма дегенде, то есть кишини машинада, то есть машинада киши уйлай турган бүтүн ушул процесслерин туудуруп, янасы киши иштей турган ишлерин бүтүн киши иштей турган ишлерин машинага курчуу максаты менен жасала турган бир жасалма интеллект ушунун үчүн. Вот. Эмма азыркы заманда ул хаман көрүнмөй. Ул менен бу опять же терминдер әле хаман ачыкланып бүтмөгөн. Опять же философия жактан да аңлашылмый, опять же өзүбүз жактан да акыл нерсе болуп вообще umuman. Бир-эки определение берерге болот, а математика менен формулалар жазып бүтүрүп, аны бүтүнөй киши кыяфатына кетирип болмойт әлеге. То есть берси былай сүйлөй, берси тигилей сүйлөй, тигиси тагын тиген итеди. Вот. Опять же, жасалма интеллект дегенде, инглишче ол artificial intelligence деп нетеле. Рус тилине тәрҗемә ителә искусственный интеллект дип. Әмма менә бу даже тәрҗемәдә дә бик дөрес тәрҗемә түгел. Опять же, аны инглизләр, европейцлар аны intelligence, то есть кешеләрдә акыл белән анда нәрсә эшләүгә кире кайтам русча әйткәндә что-то делать разумно. Ну, то есть мындай. Русчада интеллект, ул гомумән кешенең интеллектын ала. То есть монда инглизләрдә опять же ул кыска гына бер ни, русларда яңадан зур айтып. Без инде русларга карап жасалма интеллект дибез, дөрестөрме? Итәбез. Опять же, анда европейцлар бер төрле шише анда булган ниләрне. Безнең Россиядә опять же үзенчә философский мәктәпләр белән, ниләр белән үзенчә ни бар. Ярар ди. Азгына опять же кузгалсак, әйтсәк, искусственный интеллектның ике төрлегә бүләләр. Берсе искусственный интеллект там сильном смысле, русча әйткәндә, и в слабом смысле. Или сильный интеллект, и слабый интеллект. Сильный интеллект дегенде бүтүн кишинең бүтүн интеллектын чагылдырган шул ни, то есть интеллект сильный, там сильном смысле. А слабый, по крайней мере, ана нәрсәнедер акыл белән йөртеп, анда төрле кирәкле әйберләрне шиша ала торган машина. Мәсәлән, заманында хәтта калькуляторда искусственный интеллект дигәндер. Ну, то есть, калькулятор нәрсәне анда бер-бергә кушата дигән. Но заманында ул тоже искусственный интеллектка кергән. Чөнки ул үзенчә бер интеллектның төбөгенә булса да, но азгына бар анда интеллект. Шуңа күрә аны да кергәннәр. Опять же, калькулятор иткәч тора бара аңлаганнар. Ну, бу не совсем тот интеллект дигән. Аны без белгән, без уйлаган, әйе. Тора бара төрле шундый төрле әйберләр анда ясалган сайын, опять же, теге анда планка күтәргән, шулай итеп. Шул ни презентациялар ярар. Шулай итеп, то есть айралар слабыйны һәм сильныйны. Менә шуны аңларга кирәк. Хәзерге заманда анда слабый дигәнне кергәннәр салып килә, кергәннәр аны дөрестләтеп нитеп киләләр.
Сильный әлеге көрінерге бик жеңмей әлі. Анар ешкәніз бардыр тест тюрингі деген әйбір. Ешкәніз бар мы? Тест тюрингі. Бірәу қалам. Тест машин деген кинаны қарағаныз бар ма? Yok mu? Вот мы шунан. Как раз. Онда, то есть тест, опять же, он критерий, что может считать искусственным интеллектом. То есть, когда критерий бар. Онда шундай тест ол. Эгер де, мәсәлән, кеше утыра, бер кеше, һәм бер чат-бот, мәсәлән, робот, искусственный интеллект, һәм бер кеше. Бу кеше, бу шул робот белән дә сөйләшә. Аннан менә ысым белән дә сөйләшә. Һәм әгәр дә бу очракта менә бу робот, менә бу кешене алдап, мин робот түгел, мин кеше дип алса, то есть сможет доказать вот ему. То есть этот человек даже не поймет, кто из них робот, а кто из них не робот. В этом случае как бы тест үткән дип санала да, һәм бу уже әзме күпме бер интеллект уже санала. Әмма хәзерге заманда ул тестны әзме күпме үткән ботлар бар. Әмма анда теге интеллект әпәле шуны казар генә. Монда, то есть, менә кеше белән сөйләшкән ничек сөйләшәсез, ниндидер бер смысловая нагрузка бар. То есть, ниндидер бер мәгънә, сез нәрсә турындадыр сөйләшәсез. Әле теге ни түгел. Әмма хәзерге заманда роботлар да өйрәнә, ул менә шул сөйләшүне имитировать итә алалар. То есть, кешеләр анда бер заман, ну то есть, шулай тест үткәргәндә все-таки үткән шул Тюринг тестын. Менә шул фильмда да әгәр карасагыз, анда уже ул фильм рәвешендә, анда текстларда гына түгел, бер робот ясалган, хатын-кыз рәвешендә. Һәм аны ясаучы, һәм тагын бер кешене чакыралар, шул анда тестировать итәчәк. Но ахыр чиктә, в общем, карарга кирәк. Берсен терәләр инде. Исендә. Ну вот, такой. Но ахыр чиктә, опять же, күпчәтә хәзерге интеллектларның нинди уровеньдә икәнен һәм киләчәктә нинди уровеньларга төзәләбез дигәнне. Вот. Аннары беренче төрле ысул бар, менә шул искусственный интеллекттан ничек ясарга дип ясалма интеллекттан. Беренче ысул ул үстән аска булган. Даун нет. Астан үскә киресенчә даун топ. Семиотик или булган бүтән математический аппаратларны кулланып, бүтән шул математический аппаратлар белән бергә ниндидер бер экспертный системалар ясап, экспертный әйберләр ясап, шуларны кешенең, ну, по крайней мере, кешегә булыша ала торган бер система ясап. Мәсәлән, бер шул информацион система, бер переводчиклар, беренди анда сорау-җавапка имитатор, мәсәлән, шул поисковой системалар, аларның уже интеллект дип әйтергә дә була, күпме дә очракта. Ә бар киресенчә, так, ну, беренче ничек әйтәм, станскә Өстән аска дигәне бу кешене карап, кешенең кем икәнен, аны ничек ясалганын карап, теге анда торасал, теге безнең уйларыбыз торасал белән конфликтмы бит. Безнең уйларыбыз үзебезнең миебезнең ясалуыннан, анда әллә системалар белән нәрсәләр бардыр, кем белгән аны мин әйтүчеләр бик күреп бетермим. Но бүтәнәй бер шулай бергә бәйле, шул менә биологик яктан тикшереп кешене, һәм шул биологик булган әйберләрне уже ясалма рәвештә ясап, шуның белән анда ясалма интеллектта анда яктан аерыга башлады. Шул анда ясалма нейрон челтәрләре дип бәлки ишеткәнегез бардыр. Ясалма нейрон челтәрләре. Вот хәзер әкрен. Вот. Ясалма нейрон челтәрләре дип әпәле шул кеше миендә шул бер нейроннардан тора бит инде. Шул нейроннар аннары анда бер-берсе белән аралашып, бер-берсе белән бәйләнешеп, бүтән безнең миебезне аны тәшкил итә. Шул безнең миебездән да бүтән хәтердә, бүтән акыл йөртүдә, бүтән грубо гына әйткәндә распознавание образов, эпитетиянин ниләрне анда урындыкны нәрсә икәнен, ассоциативны, бүтән әйберебез, бүтән инструментларыбыз безнең шул нейрон челтәрләренең анда җепселләрендә ясалган инде. То есть менә шул тора. Шул әйберләрне дә алып, анда ясалма модельләр ясап. Вот, точно.
түрлі играли жасалады. И то же самое математик бір модель алалар да. Тез генә ясалма нейронның бір не? Шулар белән шуларны алып, аннары төрле ниләр ясыйлар? Архитектуралар. И уже шул архитектуралар, мәсәлән, төрле задачаларны эшли алырлык уже мөмкинлекләре бар. Это приблизительно так. Бу бер ясалма нейрон не. Бу математика эдели. Опять же, бу тема бик яңадан зур, тагында зуррак дисәк була. Әле нәрсәләргә була. Мәсәлән, яңадан ишеткәнсездерме, юктырмы? Мәсәлән, күптән түгел генә шахматның 96 елларда анда җиңде була, 98 елны мәсәлән, искусственный интеллект шахмат буенча җиңде чемпионы Гарри Каспаров, то есть уже 98-дә. 2000 ничәдә күптән түгел генә әле теге елны, әле 13-нче елда, әле 14-нче елда, ну, скажем, Шогоу дигән уенны ишеткәнез бармы? Әле телефон, әле хәтта әле кемнең уены белмим. Ул шахматтан бераз авыррак ди, янәсе анда комбинацияларда күбрәк ди. Әмма Google ясады AlphaGo дигән программаны. AlphaGo дигән программаны шул нейросетлар белән да. Һәм ахыр чиктә менә шул программа искусственный интеллект була үзенчә. Шул Go уенында кешене җиңде, опять чемпионнарны. То есть уже искусственный интеллект, шундай шахмат, это слабый интеллект дип аталып, потому что сильно еще якын. Күптән түгел генә AlphaGo ясаучы DeepMind дигән компания, ул Google-ны Күптән түгел генә монда мәсәлән шахмат белән монда бөтен информация билгеле. То есть менә бөтен әйберләр тора, бөтен карта билгеле. Шуңа күрә монда информация полностью анда җитәрлек. Мәсәлән, без кешеләр, опять же, анда һәр көнне информация анда җитмичә, шул информация анда җитешмичә дә без кайбер әйберләрне хәл итәбез. Шуңа күрә хәзер менә бу DeepMind дигән программа бер компьютер уенына тоже интеллект ясамакчы иде. Как раз таки, ясамакчы дип инде күбрәк шул ясап карамакчы. Но ахыр чиктә опять же информация бик җитеп бетмәгәнлектән менә шундый әйберләрне суларын карамакчы. То есть опять же бу интеллектның тагын бер үскә күтәрелеше. StarCraft уенына икенчесенә. Це бер ягы. То есть опять же бер бәләкәй генә областьта алдылар нине өйрәттеләр. Аннар мәсәлән күптән түгел генә Tesla дигән машиналар беләсезме, ишеткәнез бардыр. Алар күптән түгел генә полный автопилот ясадык дип чыгардылар. Әле бер ай инде үтмәде бара. Полный автопилот, то есть утырасыз машинага, ишекне ябтыгыз, утырасыз. Беренче утырасыз. А машина үзе кирәкле җиргә бара. Ну, әйтәсең инде, китә то. Ну, күптән түгел генә берничә конечно авария булды. Кеше үлеме белән. Әмма теге әкрен генә все-таки перешагнули дигәндә инде. Кешеләр утырганда тоже була. Кешеләр утырганда тоже була. Ну, кешеләр утырганда күбрәк тә була хәтта. Шуңа күрә алар менә шул автопилот ул күбрәк даже азайтыр дип өметләнеләр. Ну, ничек инде була инде хаталар. Еще бу искусственный интеллект анда юридик сораулар тоже юридический. Менә мәсәлән кешене үтерде ди комбинат, программист виноватмы или кеше үзе виноватмы, то что включил этот автопилот, то ли комбинат, то ли вот, Tesla ясады, еще Toyota тоже ясадык дип почти, белмим, ансын ишетмәдем. Ну, тоже ясаганнар уйнас. Безнең КамАЗ ясамакчы иде 17-нче елда. Что-то опыта. Вот. То есть автопилотлар уже, опять же, вернее,
узкая область и определенный интеллект. То есть интеллект все-таки, аны юлда бар, ада керек, бұролар керек, тексінде керек, уже, опять же, кішіге болша, но, анары тағын Microsoft, ну, Microsoft'та екі түрлі не ешкім бар. Біріншісі, ну, анда кубиндаларын, ну, по крайней мере, шой, аны мында қада келіп шекені деген тауышынан. Біріншісі, көптен түгілгені, олар кіші сөйлемін аңлату білген. Распознавание речи бұрыш екені. То есть кіші нәрсәр сөйлей, аны бет аны шул авазларына алып, итеп язарға да керек екен. Қабыл етеді, текст olarak яза. Һәм кіші белән шуаштырганда, то есть анда нидер бер конференция нәрсә инде истинная графика утыра кеше. То есть кеше язып утыра, нәрсә кем нәрсә әйткәнен. Һәм робот утырган. Робот кешегә караганда хаталарны да хәтта әзрәк ясар. Вот, то есть уже біз сөйлейбіз, кімдер нәрсә ишмәскә мөмкин, кімдер нуктаны нәрсәдер. Уже шундай дейді. Опять же, біздің институтта шуның белән тоже шөгыльләнәбез. Татар телен нидә торган распознавание речи татарский. Кайбер результаттар бар. Президентка да күрсәттек, ады булган. Шәгыйтмәсме. Вот. Ну, акрыннан эш бара дигән дин. Вот. Аннары икенче не шул Microsoft, онсын 2 ай, 3 ай, 4 ай булды микән, 6 ай булды микән. Twitter'га үзенең бер ботын җибәргәннәр иде. Тайбот дип атала. Вот. Анда Google'га карарга. Ну, бот әмисегә сөйләмәдем. То есть ана машина обучение белән, аны җибәргәннәр. Һәм моны бу тайботны Twitter'да кешеләр бүтән булган ашырайга өйрәткәннәр да, в общем, бу ахырчыкта антисемит та булган, нацист та булган, Гитлер да яраткан, бүтәнсен яраткан иде, в общем, в итоге. Ну, аны тиз генә япканнар аннары, ну, по крайней мере, опять же, күрсәтә, искусственный интеллект өйрәнә ала, нәрсәдер эшли ала. Вот. Андай опять же, үрнәкләр бик күп. Вот. Мәсәлән, шул нейросетлар белән переводчик ясамакчы маташалар, яны ясамакчылар. Хәзергә әле югы. Нора алсайдында гына күшек компьютер ничек тәрҗемә итә. Нет, это не тот маркер, короче. Надо прибрать, надо Так, менә хәзер бүтәнегез Google һәм Яндекс белән караганнар инде. Әбит. Анда хәтта татарчасы да бар аны. Бүген бер караган бар иде анда. Бүген әле безнең анда бар коллегалар да үзләрен анда бар телләрен дә кулланганнар иде аны кереп кайсы бар әле. Ну, то есть акрыннан тәҗрибә. Анда прогресс бар. Без үзебез дә Аби белән Узбекстанда переводчик. Вот, Аби белән үзебез переводчик, нормально. Вот. Опять же, шел, она машина переводчик дип атыйлар инде аны. Опять же, шел ясалма интеллектның бер не, бер Без чынлыкта аның белән безнең институт ясалганнан бирле шөгыльләнәбез. Ну, то есть, бүтән булган безнең разработкалар апочыкта шуңа килеп киләчәк. Чөнки бу машина переводчик дип шундый авыр нәрсә, аны төрле ниләр белән эшләргә дә була. И чын машина переводчик, бит фактически. Ол практически шел и сильным смыслом. Ну, то есть, Олег Хаман, искусственный интеллект в сильном смысле сломан. Вот прям машины переводчиклар дали. Прям вот
идеальный шлитрам yok. Ну, идеальный. Идеальный для синичек на Google Dynamics шлитрам. Но это максимально то, что пока возможно. Вот. Сильном смысле дегенный нәрсе соңу. Опять же, кәдімгі кішінің уровень, а на уровне машины переводчика как раз таки сөздердің тәржіме ету түгіл, мағыналарды тәржіме ету. Бар просто сөздерге, мәселен, урман, лес, мәселен, мағына бар. Бүтін жүмледе болған бүтін мағынаны алып, ұрпына сол тәржіме ету. Яра жеңілген жүмле болса, қазір олар етері. Ауырақ бір әнді, переносной смысл. Вот переносной смысл, но идет пара и тәсім. Вот. Прямо да, шиттерлік. Окей. Есек шілер сыналы. Бар бірінші түрлі ұсул. Біріншісі, мәселен, это контекстное правило, rule-based. Rule-based. То есть қағидаларға таянып. Сондай системалардың бірісі Apertium. Apertium ол 1990-лерде салдыға жүрсің. Ең бірінші аны қолдандылар испан һәм каталан тіліне. Каталонияны қай білесің бе? Ну, Испания. Барселона шаһары. Вот. Анда да біздің бар. Основная нация деген там кастильцы. И бар каталонцы. Ну, еще галисийцы, андалусы, еще много там всего. Вот. Олар бирок языковой группадан. И хамтелер бик ұқсас. Біз татарда башқұрттар сыман практически. Ну да, прям шундай көрінеді. Біз бір знамыз едік, башқұрттар әсерші. Ну и то же самое испандар, то есть Кастиль, там кастильцы, то есть это испанцы. Олар каталонлардан алды. Ну, қайбір шақта көрем себе қоңына бітірмейлер. И шақ көре олар переводчика сарға болғанына. Опять же, бір языковой семьядан болғаш, опять же, порядок. Порядок такой же, сөздердің көбісінше шулай, қайбір шақтан нәрселер өзгерер, мәселен, қайбір нәрселер бір формалар юқтыр, оның орнына башқа формалар, мәселен, бізде анда башқұрттар бір, мәселен, біз серді, біз олар қиердейлер, мәселен, ну да. Оларда бізде, мәселен, көплек түрі үшін ұлар, урманлар, ұларлар, нарлар. Оларда тағын тарықтар, үстелі бай олышмасандардар, ну, ешіктер. То есть, қайбір формалар ғана өзгерген. Шақыры, ондай тілер үшін, қағиделерге нетугіне, анда жеңілген. То есть, порядокна. Шуға қолдарабыз, сөздердің қайбір шақта, мәселен, андаларлар болса, анда сабарына қарайбыз да, ана қағидадан тұры кетірәбіз да, екітіріп шағарабыз. Нешіктір? Екітіріп шағарабыз еге башқұрт тілі. Анда бүтін жер астана қағыға өзгертәбіз да, башында болса, все, башқұрт тілі. Там үшісі, да? Опять же, то же самое, шарға была, мәселен, татар тілі, үзбек тілі, түрікше, матастыр қорағанын, как раз опять күнді туыз. На нәрсе клип шағарайды. Вот. Ну, біраз ауырақ тілдер ішінде, мәселен, татар тілі мен рус тілі ішінде қараға боланы, но біраз опять же ауыраклар бар. Татар мен рус тілін онда не табы шықсам, онда порядокны өзгертіре керек, формаларына ленештіре керек. Ана, мәселен, ға морфемесі бар, урманға дегенде. Ға. Ну, анда білес деп тәржіме етердің, бүтін жүйді анда бүтін сөз алдынан болғана сейсің дейік сөзсің анда. Анда білес дей, поле дей, школу дей. Урманға бірсі. Урманға барам болса білес болай. Урманға қарым болса, мәселен, білес мату, тоже не тоже, на берге керек, на лес мату. Заға дайлана, наға дайлана, заға дайлана, қора дайлана. Бұл әлі бір гене морфеміне қарады. Біздің шолыққа қараған еді, аны 20 түрлі форма анда нетеді. Вот. То есть анда еще болды да еще бұнда басуйның анда формасын өзгертеді. Шуға көре бүтін дегенесі бар анда. То есть бүтін шул бөлген морфема үшін бүтін қағадарын жазып өттерге бүтін сөздерін бітіп анда өліп. Вот прокушение салон бітіп. Бұл рол бейт білен. Мен көбірек екенше
Üçüncü nüler. Sonra статистикаға бәйлі. Статистикаға бәйлі болсын үшін бізге баштан статистика өткәріліп не керек етінде. Оның үшін ясалалар так называемый языковой корпуса, корпусы корпус. Корпус дегені, то есть бұл кіші тілінде жазылған текстларының көп түрлері, көптілері. Қазір, мәселен, инглизлердің анда 1 миллиард сөзлік корпуслар бар, потому что олар ақышынан өткен, и тексtin больше текстлар олардан бұйын. Потому что там доминирующая нация, можно сказать, пока что. Вот. Орыстарда да бар, біз өзімізше тоже жиябыз, біздің қазіргі корпус 80 миллион сөзлік корпус бар. Мұнда бүтін әсерлер кірген, бүтін тоқайлар, бүтін мұсалелер, анда бір мемлекеттер, анда гәжеттілердің түрлі нелері, анда официальный законlar, конституция да бар, айы көрген бірген. Бүтін татар тілінде болған текстлар жарап аташау. Бүтін түрлі стильлерден, бүтін түрлі нелерден, бүтін түрлі нәрселерден. Әбет, шол корпус білен уже түрлі қызық әйбірлер шырға болған. Бұл енді программистларға, информатикаларға нелерге қызық корпусларға. Қызық болса, қой кіргізіп бейтін. Мұр күшетірсің онда не? Қайыстап жүрсем, мен аны сылтамасын. Ну, мәселен, уже аны веб-формасы бар, ол корпус бойынша әзіле аласыз, қарай аласыз, бұл филалықтарға, мәселен, бір қызық енді. Туған тіл, по-моему, даже назвали. Туған тіл, татар мекен. Татарский национальный. Вот, я здесь есть. Ну, мы на мәселен. Ну, мәселен, просто бұл поисковой не была, шел корпус бойынша, мәселен, түрлі статистическая бір ашыға болған, мәселен, да, біраз китап сөзі болған, нелер. Сылтаман? А? Сылтаман? Жоқ, сылтаман, бұл как раз... Бұл жемлелер, әйі. Китап. О, yazın dedi. И мында көп қана түрлі опциялар бар, мәселен, именительный поддерждер, именительный поддерждер. Ну, шундай бір ашарға болады. Бұл корпустан қолданышын бір айырсырынан. Мәселен, переводчикларына, статистика дегенде, анда бір ғана корпус түгіл, анда шынықта екі корпус, бірсі бір тілді, бірсі екінші тілді. То есть бірсі именно самая жумля, а там тәржімесі. Прям все помечено. То есть шундай языковой параллельный корпус деп аталар. Параллельный корпус. Вот. Параллельный корпусларны қолданып, как раз то есть автомат рәвіштен шул яны носителлары, яны нәрселерге аталған түрлі методы машинного обучения, так называемый, шейкен, это тоже білмеймін. Соларны қолданып, міне бұл корпуста, получается, бір тілінің екінші тілге неше көшуі. Күшетілген метейін. Просто ол қар жүмләнің өзінде ол яшырылген бұл. Ол информацияны шығарғана керек. Шығара һәм анда бір түрлі формада сақтауға керек. Қайтырып түрлі машина интеллектларын қолданып, шул статистический бірлерін қолданып, как раз қазіргі міне Google һәм Яндекс наш флешки. То есть оларның бик көп кенә жия параллельный корпусларына шундай. Бик көп итеп аларның төрле шуны. Һәм как раз тәрҗемәнең качествосы шул
шул санларға бәйлейміз. Текстлар көп болған сайын, перевод та көпке яқшырая. Шулай иттеріп, статистический нелер. Әбни белән дә без шундыйрак эш башкарабыз. Без татарча, русча 1 миллион сүз формасы анда булган. Правильно анда 1 миллион. 1 миллион бик күп түгел ул, но хотя бы нәрсәләр булырга җитә инде. Тәҗрибә сөйли башласаң күп. Байлар татар телен, рус телен бата сөйләдем. Сораулар булса, прекрасно вакыт. Ни сораулар?